Әнкарада көндүзгү саат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 19 декабры җомга сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан бүген АКШның Майами шәһәрендә Газа темалы җыелышта катнаша. Элегрәк Ак йорт рәсмие Анадолу агентлыгына махсус вәкил Стив Уитковның Газадагы утны туктату килешүенең киләсе этабы турында сөйләшү өчен Төркия, Катар һәм Мисыр вәкилләре белән очрашачагын белдергән иде. Бу җыелыш Израиль белән Хамас арасында утны туктату килешүе гамәлгә кергәннән соң якынча 2 ай узгач үткәрелә. Килешүнең беренче этабы бәрелешләрне туктатуны, Израиль көчләренең өлешчә чыгарылуын, тотык әсир алмашуны һәм Фәләстин торак пунктларына гуманитар ярдәмне тулысынча кертүне үз иченә ала иде. АКШ башы Дональд Трампның 20 маддәдән торган планның икенче этабында халыкара тотрыклылык көчләрен урнаштыру, Хамасны коралсызландыру, Израильнең төбәктән тулысынча чигенүе һәм Газаны вакытлыча идарә итәчәк технократ Фәләстин комитеты төзү күздә тотыла. Газа сәламәтлек саклау рәсмиләре мәгълүматларына караганда, утны туктату үз көченә кергәннән бирле Израиль һөҗүмнәрендә ким дигәндә 395 фәләстинле һәлак булган, 1088 кеше яраланган. Шул ук вакытта Израиль хөкүмәт рәисе Беньямин Нетаньяху Газадагы утны туктату килешүенең икенче этабы турында сөйләшү өчен сугыш кабинеты утырышы оештырды. Җирле медиа анда хәрби һөҗүмнәрне кабат башлау вариантының да яңгыравын җиткерде. Дәүләт каналы Кан сөйләшүләрдә АКШ позициясендәге мөмкин булган үзгәрешләр, әйтик Вашингтонның катнашын киметү яки Нетаньяху хөкүмәте каршы чыккан тәкъдимнәрне хуплавы сыман сценарийларда каралуын хәбәр итте. Утырыш Нетаньяху белән АКШ башы Дональд Трампның Флоридада 29 декабрьдә узуы планлаштырылган очрашуы алдыннан булды. Израиль финанс министры Безалель Смотрич басып алынган көнчыгыш Кудүстә 3600 торак берәмлеген үз иченә алучы яңа канунсыз Яһүд торак пунктын булдыру планын раслаган. Канал 7 хәбәр иткәнчә, Мишмар Яһуда мәхәлләсе шәһәрнең көнчыгыш өлешендә 835 гектар җирдә төзеләчәк. Смотрич X платформасында бу торак пунктның Кудүсне көнчыгыштан саклау өчен стратегик база булуын һәм Израильнең бу җирләрне контроль астында тоту сәясәтенең бер өлеше икәнлеген әйтте. Ул бу тарихи планның Израиль суверенлыгын ныгытуга һәм Иорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегендә Фәләстин дәүләтен төзеттürмәскә ярдәм итәчәгенә өметләнә. Израиль кабинеты шулай ук 12 декабрьдә Иорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегендә тагын 19 канунсыз мәхәллә булдыруны раслап, аннексия чараларын киңәйтте. Бу гамәлләр Берләшкән Милләтләр Оешмасы карарларында күздә тотылган ике дәүләтле чишелеш, ягъни Израиль һәм Фәләстин дәүләте булдыру мөмкинлеген киртә куя. Израиль 1948 елда Фәләстин җирендә корылды һәм соңыннан калган Фәләстин территорияләрен басып алды. Шуннан соң Израиль хөкүмәтләре чигенү һәм башкасы көнчыгыш Кудүс булган бәйсез Фәләстин дәүләтен төзү тәкъдимнәрен кире какты. Халыкара мәхкәмә 2 рәисенә карата яңа АКШ санкцияләрен кискен кире кагуын белдереп, бу адымны бәйсез хөкем чыгару органына ачык һөҗүм буларак бәяләде. Ул хукукны гамәлгә ашырулар өчен мәхкәмә рәисләренә янауның халыкара хукук тәртибен куркыныч астына куюы турында кисәтте. Санкцияләр турында АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио җиткерде. Ул мәхкәмә рәисләрен Израильнең канунсыз рәвештә максат итеп алынуында катнашуда гаепләде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Авропа Берлеге лидерлары тоңдырылган Русия активларының Украинаны финанслауда куллану планындагы фикер каршылыкларын бетерү өчен саммитка җыела. Берлек Русиянең сугышын үзенең иминлеге өчен янау буларак күрә һәм Украинаны финанслауны дәвам итәргә тели. Авропа комиссиясе зур өлеше Бельгиядәге банкта тотылучы Русия үзәк банкы активларын Киев өчен зур кредитка тәэминат буларак кулланырга тәкъдим итте.
Венгрия хөкүмәт рәисе Виктор Орбан Авропа Берлегенең туңдырылган Русия активларын Украинага юнәлтү тәкъдименә каршы булуын белдереп, моны сугышка керү белән тиңләде. Авропа Берлеге шурасы очрашуыннан алда журналистлар кашында чыгыш ясап, ул берлекнең Русия белән Украина арасындагы сугышта тараф булуын теләмәвен әйтте. Мин бары тик тынычлык эзлим, чөнки безгә сугышка түгел, тынычлыкка таба адымнар ясау кирәк дип уйлыйм, дип әйтте Орбан. Ул Русияне максат итеп алучы өстәмә иминлек гарантияләре һәм финанс чаралары турында чакыруга шөбһә белән карады һәм моның конфликтны чишүгә ярдәм итәсе урынга киеренкелекне арттырачагын әйтте. Орбан конфликтның Авропа Берлеге белән турыдан-туры бәйле түгеллеген ассызыклады. Сугышта ике ил генә бар. Бу Авропа Берлеге түгел, Русия һәм Украина дип өстәде ул. Венгрия лидеры сугышучы якларның берсеннән активларны алып икенче якка күчерү тәкъдимен тәнкыйтьләде һәм моның берлекне сугышның эченә тирәнрәк тартып керә алачагы турында кисәтте. Суданның Көньяк Кордофан төбәгендә сугышчан оператив ярдәм көчләре оештырган һөҗүмдә кимендә 16 гражданлының гомере өзелде, бик күп кеше яраланды. Судан табиблар шелтәре ахыргы 24 сәгатьтә Диллин шәһәрен бомбалауларда үлүчеләр арасында хатын-кызлар, балалар һәм өлкәннәр барлыгын җиткерде. Кадугли һәм Диллин 2 ел элек башланган сугышның беренче айларыннан бирле камау астында һәм күп тапкырлар артиллерия һәм дрон һөҗүмнәренә дучар булды. АКШ Тын океанның көнчыгышында наркотиклар ташу белән шөгыльләнүе фаразланучы тагын 2 көймәгә һөҗүм ясады. Армиядан җиткерүләренчә, операция пәнҗешәмбе көнне саклану министры Пит Хексетның боерыгы белән үткәрелә. АКШның Көньяк командалыгы X платформасында күзләү әлеге көймәләрнең Тын океанның көнчыгышында билгеле наркотрафик юллары буенча хәрәкәт итүен һәм наркотиклар ташуын ачыклады дип язды. Белдерүдә мондый юллар да бар. Бу эшчәнлек вакытында бер көймәдә 3, икенчесендә 2, барлыгы 5 наркотеррорист үтерелде. АКШ хәрби көчләренә зыян килмәде. Яңа һөҗүмнәрдән соң Кариб диңгезе һәм Тын океанның көнчыгышында АКШ хәрәкәте нәтиҗәсендә үлүчеләр саны 104-кә җитте. Бангладешның башкаласы Даккада сәяси лидер Шәриф Усман Хадинның 18 декабрьдә Сингапурдагы хастаханәдә вафат булуыннан соң протестчылар урамнарга чыкты. 2024 елда студентларның күтәрелүендә әйдәп баручыларның берсе булган Хадинны күптән түгел башына атып яраладылар. Моның алдан планлаштырылган һөҗүм булуы уйланыла. Хади 6 көн реанимациядә ятканнан соң үлде. Хөкүмәт шимбә көнне милли матәм игълан итте. Протестчылар Хадинның үтерелүе өчен җавап бирелүен таләп итә. Бу соңгы хәбәрләр иде. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүгенге тапшыруыбызда төрек кухнясының иң үзенчәлекле традицияларының берсе кышка әзерлек турында сүз алып барабыз. Күзләрегезне йомыгыз һәм бер җәйге көнне күз алдына китерегез. Тирә-якта өлгергән помидор исе килә. Түбәләрдә һәм балконнарда кызыл табалар кояшта ялтырап ята. Балконнар җепләргә тезелгән бурычлар һәм баклажаннар белән тулган. Эсседә кипкән бу яшелчәләр бизәкләргә охшап калган. Аш бүлмәләрендә исә пычак тавышлары, кайнаган кәстрүлләр тавышлары һәм хатын-кызларның күңелле әңгәмәләре ишетелә. Булар борынгы һәм сезонлы гырыф-гадәтнең тавышлары һәм исләре. Алар кышка әзерләнү осталыгын чагылдыра. Төрек хатын-кызлары гасырлар дәвамында җәй муллыгын кышкы ихтыяҗга әверелдерүне традициягә әйләндергәннәр. Томат пастасы, киптерелгән яшелчәләр, җиләк-җимеш кайнатмалары, зәйтүн, тозланган яшелчәләр, тархана ашы кайнатмасы, идә киселгән тыкмаш һәм серкә. Бу хәзинәләр пыяла банкаларда һәм тукыма капчыкларда киштәләрне бизей. Һәр берсе кышның озын булуын, ләкин җәйге кояш нурларын банкаларда саклап калырга мөмкин икәнен искә төшерә. Көчле кар яву һәм һавалар салкынаю сәбәпле янга өлгергән җиләк-җимеш һәм яшелчәләрне бигрәк тә Анадолуның авыл һәм таулы җирлекләрендә куллану мөмкин түгел. Шуңа күрә гаиләләр җәй һәм көз муллыгында ризыкны саклау традициясын үзләштергән. Помидорлардан соуслар әзерләнгән, бурычлар кояшта киптерелгән, фасольләр пешереп сакланган, җиләк-җимешләрдән кайнатма, мармелад әзерләнгән.
Бу саклау усуллары кыш дәвамында туклануны гына тәэмин итеп калмый, шул вакытта яшелчә тозлаганда, үләннәр киптергәндә һәм гомумән кышка әзерләнгәндә бөтен гаиләләр һәм күршеләр белән бергә җыелган мәдәни чара булып тора. Буыннар дәвамында ул мәҗбүри булудан чыгып, сезонлы циклларны гаилә истәлекләренә һәм төбәк тарихына бәйләгән төрек кухнясы мирасының билгеләүче аспектына әйләнгән. Кайчандыр исән калу мәсьәләсе булган бу гореф-гадәтләр соңрак үй хуҗабикәләренең йолаларына әйләнә. Бүгенге Төркиядә өлешчә ностальгиядан, өлешчә кирәклектән һәм өлешчә эшкәртелгән ризыкларга реакциyaдан ул кабат барлыкка килде. Социолог Нурхаят Кызылкан өчен кышка әзерлек аның иң кадерле балачак хатирәләренең берсе. Кызылкан булай дип аңлата. Әнием баклажаннарны тызлый иде. Аларның кичкенәләрен алып, өстен кисеп, сарымсак, петрушка һәм ачы борыч белән тутыра иде. Алар банкаларда тезелгән кичкенә гаскәриләр кебек күренәләр. Тызлы кыяр, тызлы кәбестә, тызлы зәйтүннәр. Хәтта тархана ашы да күршеләр белән әзерләнә иде. Тархана җәймәләрдә киптерелә, порошок хәленә китерелә һәм банкаларда саклана иде. Истанбулда яшәүче 52 яшьлек Айша Фуркан Делегөз дә әбисе һәм әнисе әзерләгән кышкы ризыкларны әле дә хәтерли. Әбием һәр вакыт слива кайнатмасы ясый, шулай ук өлгермәгән инҗирдән инҗир кайнатмасы әзерли иде. Бу тәмнәр әле дә минем хәтеремдә уелып калган һәм мин аларны яңадан искә төшерергә тырышам. Базарларда бүген дә һәр ел фасылына хас чакырулар яңгырый. Мәнәмән өчен, кайнатма өчен, тызлау өчен, ягъни ризык әзерләү өчен помидор, кайнатма өчен җиләк-җимешләр, тызлау өчен яшелчәләр алыгыз. Социолог Кызылкан булай дип аңлата. Төркиядә кояшта өлгергән җәйге помидорларның тәме кышын теплицада үстерелгән помидорлардан бөтенләй аерылып тора. Кешеләр моны беләләр, шуңа күрә алар помидорларны эшкәртеп банкаларда саклыйлар. Бу акчаны экономияләү генә түгел, тәмне дә саклау. Кышка ризык әзерләү бик мәшәкатьле эш. Ул күп тырышлык таләп итә. Кызылкан Кахраманмарашта күргән кызыклы гадәтне булай тасвирлый. Мин тархананы бик юка итеп җәеп киптерелүен һәм шикләү белән ашаганнарын күрдем. Бу бик яхшы фикер дип уйладым. Балалар аш ашарга теләмәсләр, ләкин моны рәхәтләнеп ашарлар. Башка урыннарда хатын-кызлар июль айында килограммлап фасоль, яшел борчак һәм бамия сатып алалар. Аларны үз сокларында әз генә пешереп алалар. Аннары бу яшелчәләр суытыла һәм пакетларга салып туңдыргычка куела. Хәтта шикләүкләр дә черемәсен дип кояшта киптерелә. Мең 1980-1990 елларда сәнәгатьләшкән ризыклар бу гадәтләрне оныттырды диярлек. Чит илдән кертелгән макароннар, тергәкләнгән кайнатмалар һәм күпләп җитештерелгән тозлы кыярлар киштәләрне тутырды. Кызылкан булай дип аңлата. Кайберәүләр димәк камыр басу, токмаш кисеп киптерү, кайнатма ясау еллар буе бушка киткәнме дип уйлады. Бәлки соңгы 30 ел эчендә кешеләр булар турында уйлаудан туктады. Хәтта хатын-кызлар да бүгенге яшь кызлар бәхетле, аларга буларның барысын да эшләргә кирәк түгел диделәр. Ләкин ковид пандемиясе вакытында хәлләр үзгәрде. Күбрәк идә калган төрекләр кухняларда тагын да күбрәк вакыт уздырды. Социаль медиа икмәк һәм кайнатма банкларын горурлык символларына әйләндерде. Соңгы елларда телевидениедә еш күрсәтелә торган ризык әзерләү тапшырулары аш-су осталыгын күңел ачу чыганагына һәм максатка әйләндерде. Шулай итеп, һәр җәй балконнар кызыл борыч белән чәчәк ата. Гаиләләр, иләкләр һәм табалар тирәсендә җыела. Хатын-кызлар пар чыгып торган казаннар янында рецептлар белән уртаклаша. Оныклар әбиләреннән күрсәтмәләр ала. Яшь ирләр икмәк пешерүләре белән мактана. YouTube блогерлары
өйдә кыяр тызлаганнарын күрсәтә. Күршеләр кыймалар аша банкалар бирешә. Кызылкан әйткәнчә, бу соңга калганчы тамырларыбыз белән татулашу хәрәкәте. Бу бары тик гырыф-гадәтләргә генә түгел, мәгънәле булганга да кире кайту. Истанбулда яшәүче 83 яшьлек Шукран Алкоч барында күргән, барында ясаган һәм һаман да дәвам итә. Алкоч булай ди: "Һәр елдагы кебек бу җәйдә дә мин помидор соусы әзерләдем һәм оныкларым бик яратканга төрле кайнатмалар ясадым. Туңдыргычка яшелчәләр куйдым. Кинәт кунак килеп керсә, мин әзер булам." Анадолуның төрле җирләрендә гадәтләр төрле. Түбәләрдә киптерелгән инҗир, бакыр табаларда кайнатылган йөзем пәкмәзе, кибәргә куелган каклар, келәтләрдә алма сиркәсе. Ләкин һәр кайда максат бер үк: уңышны гына түгел, белемне, мәгълүматны да саклап калу. Җәй ахырына якынлашканда банкалар тула. Киштәләрне кайнатмалар, тызланган яшелчәләр һәм томат пасталары бизәп тора. Гыйнвар җиткәч, аларның һәр йотымы җәйнең тәмен генә түгел, мәңгелек хатирәләрне дә искә төшерә. Социолог Кызылкан сүзләрен булай дип тәмамлый: "Нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк, кышка әзерлек традициясе шатлык, горурлык һәм җәйге кояш нурларын кышка саклауның үзенчәлекле ысулы ул." Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе юлы кышка әзерләнгәндә, сез дә бу матур йоланы исегездә тотыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Төркиянең көнчыгыш Анадолу төбәгендә урнашкан Эрзурум шәһәре үз исемен биредәге шикәр төренә дә биргән. Эрзурум сәүдә биржасы гаризасы белән 2022 елда Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре исемлегенә кергән Эрзурум кытлама шикәре шәһәрдә чәй яратучыларның алыштыргысыз продукты. Кытлама шикәренең шималы шикәр чигендереннән җитештерелгән ак шикәр. Ак шикәрне махсус ваклау җайланмаларында вак кисәкләргә бүлгәннән соң су өстәп булгаталар. Йомшарган шикәр кисәкләре җитештерү өчен кулланылган калып җиһазына күчерелә. Махсус җайланма шикәр кисәкләрен югары басым белән кысып форма бирә. 25 см озынлыгындагы бу кисәкләрне мичтә 250 градуста 3 сәгать пешерәләр. Җитештерү этабыннан соң Эрзурум кытлама шикәрен өстен ачык калдырып, савытларга тутырып куялар һәм бер атнага шулай калдыралар. Куллану өчен әзерләнгәндә аларны 3-5 см озынлыгындагы кисәкләргә бүләләр. Чәй эчәр алдыннан башта авызга кечкенә кисәкне тешләп алганга күрә, кытлама шикәр дип аталган бу шикәрне капкачлы пыяла савытларда сакларга кирәк. Кытлама тешләү дигәнне аңлата, ягъни чәйне шикәр тешләп эчү мәгънәсенә туры килә. Тиешле шартларда шикәрнең саклану вакыты 2 ел. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Мактарам тыңлаучылар,
Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 2'de 19 metrli qisqartılığının 15.360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşine bilen 3 w.trt-dinle.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişke 8 ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen 3 w.trt-dinle.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinle koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tıgınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız mahtaram tanışar. Bizning adres latin harflari bilen PK33 Yeni Şehir Ankara Türkiye poçta indeksi 06 443 elektronik poçta adresimiz tatar@trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sog'lashamiz efirda kelasi o'sha kadar.